Республика Тәсләр комиссияһы башкорт телен укытуга бәйле аңлашылмаусанлыктар килеп туганда барлыкка килгәйне. Бүген был комиссияны корылтай үз канаты астына алды. Хавымыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсүм Әйштанова, программабыздын кунагы Бөтөндөня башкортлары корылтай алдындагы Республика Тәсләр комиссия рәисе Эльвира Байназарова. Эльвира Митинна, хавымыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, әлеге вакытта һез зур проекттар менән эш башкарып йөрисегез. Кисәгенә Аскын районында булып кайттыгыз. Менә был проекттың асылы нимәләр, шуннан һүзә башлайык әле. Без быел грант, республика башлыгы грантын оттык. Һәм ул грант буенча без эш алып барабыз, ата-әниләргә аңлатма эшләрен, фәнни эзләнүләр алып барабыз, чөнки ата-әниләрнең карашын һәм аларның теләкләрен белер өчен республика буйлап опрос яһайбыз инде. Һәм Алла бирһә, август айында безнең форум үтәргә тиеш, ата-әниләр менән республиканың һәм сит өлкәләргә төбәкләрдән килгән ата-әниләр менән безгә утырып форум үткәреп, инде шунда күтүмәрәк өстәлләр үткәреп һәм төрле саралар үткәреп, башкорт теленең хәлен һәм ата-әниләрнең башкорт теленә карашын безгә ачыкларга кирәк булачак. Әлеге эш сәфәрегез һезнең бары тик Аскын районында гына булдымы, әллә республиканың башка төбәкләрендә лә шулай ук эзләнү, ата-әниләр белән һөйләшү эшләре булгайнымы? Без гыйнвар айынан Zoom конференциялар үткәреп барабыз, һәр районнардан вәкилләрне, ата-әниләрне чакырып, корылтай менән бергә һәм мәгариф министрлыгы менән бергә һәм шулай ук урындагы мәгариф бүлектәре менән бергә ата-әниләрне йыеп, уларга аңлатма эшләрен һәм улар менән бергә киңәшмә формаһын дигәндәй үткәрәбез. Әле ошо ай ярым эчендә Белорет районына барып килдек. Онда Урал аръягы райондары буенча ата-әниләрне йыеп, онда улар өчен форсайт сессия үткәрдек һәм Салат калаһында Көньяк райондарының форсайт сессиясын үткәрдек. Кисә инде Аскын районы үзе теләк белдереп, үзләре безне чакырып, ата-әниләр менән аңлатма эшләре алып барырга һәм ата-әниләр менән форсайт сессия үткәрһәк дип чакырып, без шунда барып кайттык инде. Шулай дип эшләп йөреп ятабыз. Бына ошо сорашулар нигезендә әлеге вакытта бәлки һөҙөмтәләрдә һез тулыһынса йомгакламаганһығыҙ, шулай да ниндәй тәэсираттар ата-әниләр менән сорашуларда? Ата-әниләр менән осрашканда төрлөсә килеп сыга инде. Күп осракта күбеһе ата-әниләр гариза алып барып тапшырудан ул гаризаны кабул итмәйҙәр. Ул законлы түгел бит инде, чөнки улар кабул итергә тейештәр һәм официаль рәвештә теркәргә тейештәр һәм официаль рәвештә улар җавап бирергә тиеш бер ай эчендә. Ул Россия законы буенча бит инде. Әмма тик улар ата-әсә ул гаризаһы менән мәктәпкә барып еткәндә, мәктәп администрациясе директоры ниндидер сәбәптәр табып, ниндидер сәбәпләрен табып, инде уларны кире кайтаралар, гаризаһын теркәмәйҙәр. Шул вакытта кайберәүләре безгә мөрәҗәгать итә, кайберәүләре кул һелтәй. Тимәк, һеҙгә мөрәҗәгать итергә кәрәк. Безгә мөрәҗәгать итһәгеҙ, әгәр дә һеҙҙән кабул итмәһәләр ул гаризаны, яки кабул иткәндә лә җавап килһә, официаль җавап килһә, безгә барыбер мөрәҗәгать итергә тәҡдим итәм, чөнки законды күбеһе белеп китмәй. Ул закондардан төрлө мөмкинселектәр табырга була. Туган телде өйрәнергә, туган телдә укырга дигән закондарның төрле ягын табырга була. Федераль закон турында һөйләшәбез. Ягъни туган тел буларак башкорт телен өйрәнү һәм дәүләт теле буларак башкорт телен өйрәнү турында федераль законга таянабыз без үзебезнең эшмәкәрлегебездә. Туган тел буларак башкорт телен өйрәнергә була төрле төбәктәрдә. Әлеге көндә Ханты-Мансийскийда Корылтай менән бергә инде Ханты-Мансийскийда ата-әниләр теләк белдерделәр һәм уларга туган тел өйрәтәчәктәр. Шулай ук туган телдә уку, белем алу дигән мөмкинчелекте тудырырга була, күп балалар булһа. Онда инде алданарак безгә мөрәҗәгать итеп, без мөмкинчелекләрне табып, мәгариф министрлыгы менән аны бергә закондар ягынан карап, мөмкинчелек тудырырга була. Ни тиклем алдан мөрәҗәгать итәргә кирәк һеҙгә? Гаризаларҙы гомумән ҡасан яҙа башларга? Гаризаларҙы яҙа башлайҙар апрель, май, июнь тирәһендә, 1-нче класска һәм 5-нче класска. Тимәк, әле һуң түгел. Әле һуң түгел. Июнь айында әле ҡабул итәләр.
Иң яхшыһы инде балалар баксанан башларга. Иң алда иң яхшыһы балалар баксаһында республика кимәлендә инде. Балалар баксаһында я төркем астырырга, ата-әсәләр бергә бердәмләшеп дигәндәй, я башкорт телен өйрәнергә мөмкинлек таптырырга. Улар гаризаһын язганда, балалар баксаһын һорап гариза язганда, Мөдиргә язалар. Мөдиргә генә түгел, анда электрон форма бар. Очередка торганда, онда һорау бар. Туган телде һайлаулы. Һайлаулары анда тамга куяһыгыз инде. Шунда башкорт телен һайлайһыгыз. Ул ана шул теләгегез ул анализга барып төшә. Улар электрон очередтә караганда, улар анализ яһайла мәгариф бүлекләрендә анализ яһайдар. Нисә бала безнең башкорт телен туган теле буларак балалар баксаһында өйрәнергә теләге бар дип. Ул сакта мөмкинлекләр улар тудырырга тиеш. Чөнки ул 9 статья закон буенча анда мөмкинлекләр тудырылырга тиеш. Ул я класс хайлайдар, күбенсә битендә без укыту артынан иярәбез, я класс артынан иярәбез битендә. Шунда мөмкинлекләр эргә-тирәне хорашып карап белешергә кирәк инде. Якындагы мәктәптә бармы мөмкинлек булмаһа, күпме барып хорашырга инде мөмкинлек күпме ата-әсәләр теләй, бәлки ничектер бердәмләшеп интернетта барбыр, WhatsApp-тарда барбыр язышабыз инде. Анда нисәмә теле ата-әсәл теләй икән, шунда мөмкинлек эзләйбез инде. Менә шунда гаризалар язылды, мәктәпкә теркәлде, артабан һезгә ничек мөрәҗәгать итәргә, кайдан табарга һезгә? Мөмкинлек табылһа, онда мөрәҗәгать итәргә кирәкмәй, ул мөмкинлек уже булдырылган була. Әгәр дә теркәлмәһәләр, килеп сыкмаган сакта, әлбәттә безгә мөрәҗәгать итәбез инде һәм без ярдәм итәргә әзербез. Шулай итеп, киләсәккә пландар әле үк билдәләнә һәм августта ата-әсәләр форумы аерым оештырырга йыйнаһыгыз. Был форумга әлеге вакытта нинди әзерлек бара? Бына шул ук ата-әсәләрнең фикерләрен өйрәнәһегез. Тагыла ниндирәк кызыкта һөйләшеп булырга тиеш ул ата-әсәләр форумы? Опрос бара дип әйттек бит. Ул опроска таянып без аны туплайбыз, ата-әсәләрнең туган телгә карашын һәм башкорт теленә карашын. Кәрәкме ата-әсәләренә, кәрәкмәйме, мөмкинлек булдырылганмы, булдырмаганмы, төрле һораудардан ул опроска таянып без анализ яһап, ниндидер хымта яһайбыз инде. Бергә ултырып, түңәрәк өстәл булыр дип уйлайбыз инде ул форумда инде. Ошо һорау буенча һәм шунда ниндидер карар сыгарга, я дорожная карта, я ниндидер стратегия, аныһын ул түңәрәк өстәл билдәләр инде. Һәм ата-әсәләрнең моны теләктәре күп һораудар бар инде. Менә әлегә кисәле Аскын районында безгә ата-әсәләр генә түгел, тәрбиячеләр дә сыга. Менә улар әйтә инде, без балалар баксаһын астык, әмма тик безгә етмәй әсбаптан тыш китаптар да етмәй. Менә бардык, китап магазинына татарсалар бар, руссалар бар, ә башкортсалар юк. Димәк, безгә ошо юктыкты бергә хәл итәргә кирәк, чөнки ул ата-әсәләрдән генә тормай бит инде. Ул тәрбиячеләрдән генә тормай бит инде. Ул ниндидер хакимияттән ярдәм кирәктер инде, ниндидер поддержка кирәк булыр инде. Аны тоже шулай ук хәл итәргә кирәк булса. Туган тел өйрәнү дигәндә еш кына ата-әсәләр бер яклы фикер әйтәләр. Бердәм дәүләт имтиханына әзерлек кирәк һәм туган тел бу осракта тагыла айрым көсөргәнеш тудыру ихтимал балага дип. Бундай осракта ата-әсәләргә һез нинди кәңәшләр, нинди сүзләр иткерәһегез? Әлбәттә, ондай һораудар күп иткерә ул. Әмма тик моны күзәтү буенча, моны башкорт телендә туган теле буларак өйрәнеп йөргән бала ул имтиханды яхшырак бирә. Ондай күзәтүләр бар. Татарстанда ла без һөйләшкәнбез бар бит инде. Башкортстанда ла башкорт телен һәм я үзенең туган теле буларак татар телен өйрәнеп барган мәктәптә һәм өйдә һөйләшеп барган балалар рус телен еңелрәк бирә имтиханда. Шундый күзәтүләр бар. Ничәптер ул борсылуды шул тиклегән ул борсылудар ата-әсәләргә бирелә икән, аңламыйм. Ничәп улар бу кирегенсә балаларның мөмкинлекләрен киңәйтү дип аңларга кирәк. Уларның
Ул бит бер-береһен кагыйдәләр, улар бер вакытта өйрәнеләсәк. Уларның сагыштыру формаһы китә бит инде. Менә рус телендә буны өйрәндек, башкорт телендә буны өйрәндек. Монда ла шулай икән, монда ла шулай икән дип. Улар кагыйдәләрне дә сагыштыру формаһында уже үзләштерә. Димәк, баланың фикерләве үсеше дип әйтә алабыз. Үсеше, әлбәттә үсеше. Туган тел бит ул баланың даирәһен киңәйтә. Бала ул туган телдә ул бер ягынан ул әхлакый яктан да баланы тәрбияләй. Һәм туган телдә бала һөйләшкәндә һәм туган телде белгәндә ул бит үзенең тамырларына таяна ала. Бына Татарстан менән еш кына аралашып торабыз. Тегә тагы башка республикаларның ошындай ата-әсәләр комитетлары менән сорашулар оештырагызмы? Фикер алышулар, кәңәшүләр? Без Татарстанда ата-әсәләр комитеты булдырылганда без барып кайттык, улар белән таныштык, әмма уларның артабан ничектер хәлдәре әле ухатлы күренмәй ишетелмәй дигән итеп әйтәм инде. Ата-әсәләр улар өйдә һәйбәт һөйләшәләр. Миңа шуны охшай, улар өйдә нәкъ татарча үзләренчә һөйләшәләр. Улар ничектер ул гаиләсендә ул һорау тормай. Безнең ничектер менталитетка карай микән, ничектер безнең һораулар килеп туа. Өйдә күбе хәзер һөйләшәләр, күбе тырышалар, әмма бuna шундай, ничек әйтәм, 90 елларда укыган микән ата-әсәләр бар, телдәрен югалткандар. Чөнки ата-әсәләр ничектер уларда башкорт теленә бирмәгәннәр һәм улар үз теленә хәзер кайтырдар да инде 35-40 яшьлек яшьтәр бар инде. Улар хәзер үзләренең балалары менән дә туган теленә кайтырдар, мөмкинчелекләр эзләйдер хәзер үзләренчә. Балаларын да биреп карайдар, ә мәктәпкә апарып бирһәләр, улар дәресләргә әзерләргә ярдәм итә алмайдар. Шуннан да һипенәләр, куркалар бит инде. Һәм үзләре лә без дә улар белән бергә утырып өйрәнер икән. Һәм хәзер мөмкинчелекләр күренә бит инде. Бар интернетта улар кулланалар, аны бик куанычлы. Ягъни бүген мөмкинлекләр киң, ысынлап та теләк булганда туган телеңдә өйрәнергә мөмкин. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Бөтен дөнья башкортлары курултайы янындагы республика ата-әсәләр комиссия рәисе Эльвира Байназарова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.